Борчылдык, конечно, бер атна буе йокламадык. Олиса Кадырова гаиләсе Көнбатыш Капкалар микрорайонына 12 ел элек күченеп килгән. Алар биредә беренче булып төзелгән йортта яши. Быел кызы Әдилә мәктәпкә бара. Гаризаны өйләренә якын булган инженер лицейна биргәннәр. Әмма тору урыны буенча монда укырга тиешле баланы лицейга алмадылар диләр. Без иртәдән кичкә хәтлемештә баланы мәктәптән каршы алып, өйгә кертеп куярга, эштән китеп йөрергә кирәк. Эштән беркем дә җибәрмәй. Без бүтән мәктәп турында уйламадык та. Юл аша чыгып йөрергә, балага өйгә кайтып йөрергә, якындагы мәктәпкә йөрисе килә. Быел лицейның беренче сыйныфларына 120 балага урын әзерләнгән. Шуларның 58-і тору урыны буенча әлеге мәктәпкә караган сабыйлар өчен. 87-се абый апалары лицейда укый торган малай кызларга, тагын 6 баланы махсус шартларда сайлаганнар. Прокуратурага мөрәҗәгать иткәннән соң лицейда 2 өстәмә беренче сыйныф ачылган. Анда тагын 75 баланы алганнар. Әлмәтнең Көнбатыш Капкалар микрорайонында 5 ел элек менә бу йортларда, менә бу мәктәптә юк иде әле. Бу объектларның һәрберсе дә буш кырда калкып чыкты. Хәзер ремонт эшләре менә бу Зәңгәр йортның икенче ягында дәвам итә. Анда тагын 3 яңа объект төзеделәр. Барлык йортларда микрорайондагы бердән-бер мәктәп инженер лицейына караячак. 3 ел дәвамында ул биредә урын кытлыгы проблемасын хәл иткән. Быел әлеге мәсьәлә кискенләшә. Яңа йортларны кулланылышка тапшыргач ул тагы да катлауланачак ди монда яшәүчеләр. Кызым тизрәк. София Баева мәктәпкә киләсе елга гына барачак, әмма әнисе аны быелдан ук әзерли башлаган. Алар да тору урыны буенча лицейда укырга тиеш. Улы улын Луиза 18-нче мәктәпкә йөрткән, кызын якындагысына бирергә тели. Бу мәктәп безгә якын, күрше мәктәпләр безгә ерак. Мин куркам баламны күрше мәктәпләргә йөртергә. Главное, безгә бу мәктәпкә алсыннар. Ата-аналар шәһәрнең мәгариф идарәсенә дә мөрәҗәгать иткән. Анда мәктәпләрдә урын җитмәүне көнүзәк мәсьәлә дип билгеләмиләр. Әлмәтнең күпчелек белем йортларында икенче смена эшли. Инженерный лицей в этом году дополнительно, они уже работали во вторую смену. Инженер лицей узган елларда да икешәр сменада эшли иде. Быел өстәмә беренче сыйныфлар ачылгач, без анда икенче сменаны калдырырга булдык. Яңа сыйныф ачу мәктәптән бик күп әзерлек сорый. Кадрлар җитмәүдә үз ролен уйный. Безгә бүген башлангыч сыйныф укытучылары кирәк. Аларның күбесе икешәр сменада эшләргә мәҗбүр. Иртән беренче сыйныфны укытсалар, төштән соң эшләр килә. В детских садах мы увидим пораньше, когда количество детей будет резко падать. Әмма икенче смена проблеманы тулысынча хәл итми. Ата-аналарга да уңайсыз. Өстәвенә яңа йортлар төзелеп торганда икенче сменага гына өметләнергә ярамый диялар. Әлеге микрорайонга тагын мәктәпләр кирәклеге көн кебек ачык. Әлмәттән Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.